Исәнмесез, Дөнья студиясе тапшыруларын караучы хөрмәтле милләттәшләребез. Без бүген яңа сәхифә башлап җибәрәбез. Ул Бөтендөнья татар конгрессы оешуының 25 еллыгына багышланачак. Без аны Хәтер хатирә дип атадык. Әлеге сәхифәне танылган журналист Римзил Вәлиев алып барачак. Бу юкка гына түгел, шушы сәхифәләрне караганнан соң без аңларбыз ни өчен менә шушы Хәтер хатирә сәхифәсен Римзил Вәлиев үз өстенә алды икән алып баруны. Римзил Сәлихович, хәерле көн. Исәнмесез? Гөлназ, менә бу очрашулар исегездә калсын иде. Чөнки менә 25 ел үткән, без бит әле 100 еллык булган вакыйгаларның берәр фотография карап утырабыз. Бит бар видео бар. Видео студияда шундый хәлләр ничек булган икән? Анда хәрәкәт, аваз. Борынгы фильмнарны, 25 ел элек чыккан фильмнарны, видеоларны, репортажларны карыйсың, кешеләр башка төрле киенгән. Кешеләрнең авазлары, чырайлары бөтенләй башка. Һәм вакыйгалар үзгә. Минем архивымда татар хәрәкәтенең митинглары да, концертлары да, татар конгрессының кайбер чаралары да бар алар. Кызганычка каршы күбесе анда тавышы бузылган яки анда ниндидер сызылган урыннар бар, ләкин арураклары да бар. Менә без шуларны барлап, Алла бирсә, Дөнья студиясын караучыларга җиткереп барачакбыз. Һәм әлбәттә сезнең шәхси архивларыгызда кемдә бар видео, һәм бигрәк тә без инде фотографиялар да бар, һәм кызыклы вакыйгалар турында тәэсирле хикәятләр. Бөтен менә Татарстан телерадио компаниясе бар иде. Хәзер ТНВ бар һәм ГТРК бар. Аларның архивында һәм башка телевидениене белгән һәм конгрессны белгән кешеләрне рәхим итеп карагыз. Күрсәтербез, исегезгә төшеребез һәм әлбәттә бәлки яңадан ниндидер фильмнарда эшләрбез. Бөтендөнья татар конгрессының беренче тапкыр 92 елда булганын хәтерлибез бит инде. Һәм аның әлбәттә тарихы һәм музее төзелергә тиеш. Ул фотолар, документлар, китаплар барысы да кирәк. Ләкин менә хәзерге яшьләр бигрәк тә шул видео булса, YouTube'тан карага булса, бүген булган күк була бит инде. Әлбәттә. 2017 елда Бөтендөнья татар конгрессына 25 яшь тулачак. Шул елда татар конгрессында булыр дип өметләнәбез инде 6-нчы тапкыр җыелыр. Алла бирсә шулай була дигән өметтә. Һәм инде менә бүгенге беренче Хәтер хатирә сәхифәсен башлап җибәрәбез. Сүз сезгә, Римзил Сәлихович, һәм бүгенге ул тапшыру нәрсә турында булачак? Әйдәгез, башлыйк. Хәзер без шушы хикмәтле кадрларны сезгә күрсәтәбез. Шуны әйтәм. 98 елда яз көне без киттек Новосибирскига. Анда Сибир татарлары буенча фәнни практик конференция булырга тиеш иде һәм без анда бардык. Шушы фильмның башында сез күрерсез Новосибирск өлкәсе Калыван районындагы бер кызыклы маҗараны. Машинага утырып, Новосибирск татарлары белән бергә килеп ятабыз бит районга. Шунда басуда ут яна. Пожар чыккан. Һәм бер абзый йөри шунда. Чырайына караганда бик чынында битләре кояшта янган, җилдә киселгән. Туктадык, нинди пожар икән дип, янгын дип сораштырабыз. Ул татар булып чыкты. Һәм ул безгә үзенең Казанка авылыннан булуын әйтте. Һәм якында гына шушы абзый белән сөйләшеп торганнан соң без киттек Казанка авылына. Монда Бикбов булды, безнең татар стан вәкиле һәм безнең конгрессның башкарма комитет әгъзасы һәм Бөтендөнья татар конгрессының беренче рәисе Индус Таһиров һәм андагы милләттәшләр булды. Индус Таһиров белән без Казанка авылында андагы халык белән сөйләштек. Һәм менә хәзер карагыз инде менә шушы Сибир басуларында булган беренче очрашуны. Әлбәттә без анда Захир Шахбан җырлый торган Чынлы районнары, башка андай мәдәни чаралар, бигрәк тә хәзерге кызыклы һәм мөһим әһәмиятле очрашулар турында әле хыялыбызда да юк иде, әлбәттә, ул вакытта юк иде бу. Шахбан да килмәгән иде, минемчә. Ләкин хәзерге кебек Россия президентының, Чит эшләре министрының татар конгрессы, яшьләр форумы, Казан чит төбәкләр белән эшли дип шулай дип мисал итеп башкаларга үрнәк китерә куюлары андый хыял да юк иде. Ләкин эшне менә шулай шундый шартларда башлап җибәргән идек һәм ул әле дә дәвам итә. Менә шундый очрашулар. Хәзер менә карыйк.
Татарча оқыту бар mı yok mu degan baqa chiqdi bit Бар mı ekan? У меня первый год Yo'q только. mumkin. Yo'q. Birinchi yil nima? Mag'furamishki mumkin. Первый год. Не. Видите, как кружок на татарский. Факультатив. Kim ders alıp bara? Неля Григорьевна. Бегаева, старейшая учительница. Neli Grigorьevna Татарча оқытқан. Наиля Гафетовна, я татарча o'qitdim. Nayla G'afiyatova. Отмаса неше мектебе? Bilmiyorum неше урок ekanlarini. По-моему, в каждом классе по одному уроку. Отмаса bir mertebe. Неше endi? Mana sizning boshlang'ich klasslarda Татарча o'qitib bormisiz? Бар уроки татарский Mana языка siz бар. alif ba Alifba o'qib ko'radilar. siz o'qitasiz. Ayy. Bilamisiz, mana gazet kelsa, kitob kelsa, Татарча. Bolalar Zo'rroq balalar o'qiylar, уже без уроков-то o'qiylar, без введения уроков-то. А balakaylar yo'q, balakaylar. Texnikumdanmi, institutda o'qidingizmi? Yo'q, men obrazovaniyam yo'q. Bilaman. Nemis tilini o'qidingizmi? Yo'q, Ingliz, angliy. ingliz. Harflarni, ingliz harflarini anglaysizmi? Olmayman. Mana shu harfga lotinchaga ko'chsa Татарча gazet o'qiydingizmi? Tatarchami? Ayya, tega R harfini, F harfini sloy o'zgartirib yuborsa, nemis harfi bilan Татарча. Почему? Анарха все равно введение кирак, тезгина o'qirdik degulu. Ну, брика, ой. Ну, брикой подготовка, конечно, после подготовки, конечно. С подготовкой, а без подготовки yo'q. Татарча kitob yoki jurnal o'qiylarmi sizning avlodda? Bolalar yoki yigitlar? Взрослые o'qiylardir, bolalar едва ли. Потому что детский журналlar yo'q анда татарский нida. Bunday ulu jurnallarni bolalar qo'ya o'qisin. Mana krужокni fakultativ o'qitamiz deysiz. Ну, men aytib turaman, что взрослые bolalar могут o'qirib. Ну, начальный bolalar hali o'qiy olmaydi. Maktabdan öğrenmegenler. Конечно. Взрослые могут Agarda o'qirib. yangi alifba kelsa, shunda tegi latin yoki nemis, ingliz tilidagi harflar chiqsa, o'rgana olasizmi shuni? Mana shu o'qishga ketganda yozganlar-ku, oldindan shunday harflar bo'lsa, siz ko'shar edingiz. O'sharik, конечно. O'qirib, конечно, o'rgansa. Necha bola bor sizda masalan? 86. 86. 86. Hozir bolalar ortami, kimiymi Aqbal ovulda? Кими, bolalar бикнық кими. Последние 6 лет, с 92 по 98 год, bizning ауылда всего 12 bola. Да. Полтора ребенка на... Yok, men имею в виду вот подходящие, келушілер. Yosh bolalar. Да. А мына биыл уже bizning школға келе тұрған бала yo'q. Nasıl kıymalar? Наверное. Мама нас заставляет так. Көбая тұрған түгіл біздің ауыл қазір. Болды, көбімен. А бізде мына орыс балалары бар, біз осылар алып Аялар татарша сөйлейді. Rus bağlar. Sizler Tatar Yol kovulmasa Tatar iki tilini bileler, hatta Rus'ta. Kuşa, sizin akbalık giresi. Ya yalar балалар Tatar сәсеш дейді. Ну, без носовлар алар тоже татарша сөйлейді. Biz nasıklar. Без носовлар, ай, орыс балалар. Hani için dostları yapsın sen ya. Hani için ben Onlar- olanın bağları silahını Tatarsa. Ну, это же воспитание. Это же домашнее воспитание. Ben işleyeyim. Bir de Ну, конечно, раз она инесі de onun татарша bilen, но сидели, а и малайы bilen de oruşa ana yapışap gidiyor. ikimizge bir sıra var. Reis kilal. Kilal bir gün. Reis. Ne bir songu sıra var. Başımızı bu kaldı. Ne televizyon karışık bir tekrar gaybetten kadık kilide. Ne Kozan'da Tatar Kongresi, Tatarlar, uyuşturular, kurultaylar, kendiniz var mı Türkiye'de? Var mı? Bakarız bizim var bir. İşi var mı? Ерді, ну, мен әбел айтқан ене деп. Мына қазір биылғы біздің педагогический выпускницаларны попробовать, значит, анда, в общем, қазір нужно дебарыға оқытырға. Мына как раз кішісі. Тамаша ол. А, ну, бұлар белер вопросына келген ғой. Bilir vapursundan değil, bütün dünya Tatar Kongresi. Reis alayda sineydi. Tatar Kongresi деген sözün isteyen var mı? Бар. Koyar. Мурзалимов бар берді, Владимир Макарович, бір 2 жыл назад. Бар берді ол специально бұл конгрессқа. Василий Макарович? Ай, Мурзалимов. Мына председатель, глава администрации. Kaç rayında? Мына бұл сельский совет. Сельский совет Ne нақы. sözsüz sayılır? Новотроицкий. Новотроицкий сельский совет. Мына басшылық кіріп шығара алмайды. Конгрессқа бар. Қайын білерге піштірады. А? Kongrесқа barıp Ай, qaytdı. барып қайт. Ne şeylerle qaytdı? Ну, нешек қоршы алғандар, нәрсе сілегендер, оны Ne şeylerle ne qaytdı? Ну, қаринді бітін сілістер қаласын. Ай, Ай, 2 жыл өткені. Ne işleyken Ну, главное, аңа қоршы алғандар үшін. Kongres деген нәрсені істеуіңіз бар. Ай, ай, ай. Бүтін дүниядан келғандар дейді. Мына Қырғызда тұрған
Кем үткәргән юк, аны ишеткәнем. Юк, аны юк. Аны ишеткәнем. Tanışın, Tatar Kongresi'nin reisi Hindistan Менә бу авыл, Казанка авылы, әлбәттә, хәзер анда ничектер, юллар таштан түгел инде, күләвек, яңгырдан соң кеше үтәрәк түгел иде. Без килгәнне белгәч, андагы яшәгән кешеләр чыктылар, кайсы татарча белә, кайсы белми. Сорашканнан шуны белдек, бу кешеләр 20 гасыр башында Татарстанның Саба районыннан күчеп киткәннәр. Бәлки сезнең туганнарыгызның туганнары, шул аларның йөзләрен сез танырсыз, бәлки кызыксынырсыз. Анысы да рәсми түгел, бер апа гына әйтте, без Саба дигән җирдән киткәнбез икән дип. Татар конгрессы рәисе Индус Тахиров сорау биргәләде. Менә миндә сораштырдым инде ул конгресс турында нәрсә беләсез, Казан турында нәрсә беләсез. Һәм хәтта сәясәт турында да сораштык. Кемнәргә ышанасыз? Сайлау вакытында кемнәргә тавыш бирәсез? Татарларны кем яклый, сез кем ягында? Бу авыр төбәк, Новосибирскида әле дә коммунистлар фиркасы шактый көчле, хәтта сайлау вакытында да күренә. Ул вакытта да алар шул фәкыйрьлек, авыр яшәгәнне сәбәпледер инде, үзләренең шундыйрак икән белделәр һәм шунда сиздерделәр. Әгәр дә безнең турында, ягъни шушы Себер татарлары турында Казан бер нәрсә кайгыртып эшли икән, ничектер аңлата икән һәм ярдәм итә икән, алар беләчәк. Инде күрмәсәк, ишетмәсәк, конгрессында, Казанында белмибез дип әйттеләр. Һәм тормышыны күрсәтте. Барган җиргә, йөргән җиргә, аралашкан җиргә, әлбәттә татар конгрессының һәм Казанның авазлары, игътибары барып җитте һәм оннан да Казанга таба кызыклы, талантлы шәхесләр килеп тора, талантлар агылып тора. Менә күрәсез, анда күргәзмә булды, татар җәмәгатьчелеге җыр белән каршы алды һәм анда Себер татарлары тарихы турында фәнни сөйләшү булды. Тарих турында, мәдәният турында, анда килгән иде Төмәннән дә, Омскидан да, Томскидан да, һәм Новосибирскида татарлар өчен телевидение ачып биргән бер урыс кешесе чыгыш ясады. Ул вакытта ТНВ-да юк, һәм яршәне телевидение да юк. Ләкин шундый кыска диапазонлы ешлыктагы телевидениене бу кеше ачты һәм берничә ел эшләде. Финанс сәбәпләре аркасында гына тукталды дип хәтерлим. Являются акционерами и руководят этим телевидением. Посмотрите, если там место настоящему детскому с обратной связью, журналисты меня поймут, что это такое. Это обратная связь, это средство. Я, кстати, вот на эту тему хотел бы даже подискутировать не с вами, конечно, вы меня прекрасно понимаете, а с теми, кто формирует концепцию вещания сегодня в России. Это Федеральной службы по телерадиовещанию. Ведь средства массовой информации – это поток в одну сторону. А средства массовой коммуникации – это сегодня поток в двух сторонах. Вот это обратная связь, это завязка, понимаете? Сегодня ведь средства коммуникации такие. Звук, не знаю, исчез. Я погромче постараюсь. Сегодня средства массовой коммуникации таковы, что мы можем передавать информацию, скажем, из той же Палестины или из Мекки, непосредственно на спутник, и везде мы можем получать картинку. Везде. Интернет. Спутниковое, еще раз говорю, оборудование, сотовое телевидение, которое сегодня приходит, мы можем. Но сегодня в России мы как в пещерном веке. Информация все идет в одну сторону. Газета в одну сторону. Вот я прекрасно, я уважаю Муниру Асан, она как раз выражала такую озабоченность, что вот это обратной связи с регионами, обратной связи с татарскими диаспорами, с человеком по национальности, татарин или там другой национальности. Сегодня такого нет. Ахырда безнең утыру мәҗлесе була бит инде. Татар конгресс рәисе Индус Тахировны сез анда күрәсез. Нишләптер анда мин сөйләгәнмен ничек килгәнебезне. Бу кадрның кыйммәте шунда. Бернинди иҗтимагый сәяси әһәмияте булмаган съемка дип әйтәм мин моны. Чөнки анда мин сөйлим һәм кирәкле әйбер түгел, үзара гына сөйләшкән әйтәм. Ягъни рәсми чыгышлар, фәнни интервьюлар, алар эфирга киткәндер, куядыр.
Әмінісі шәхси шәй ішіп отырғандағы Қазаннан Новосибирскіға бару турындағы ғибәрә шунда кіріп қалған. Бәлки, хәзір қайбірләрігізге бұ да қызық болыр. Мен әлбәттә бұ сүзләрінің, бұ шығышының менің әләнин тахтар дүниясын хәл итә торган әйбер түгел. Ләкин шундай документ бар, һәм шул кадәр кызыксынып тыңлыйлар Казаннан килгән кешенең фикрен, яки Казаннан килгән ниндидер булса ядкарларны, кагазларны һәм хәбәрләрне ул вакытта телевидениедә юк бит әле, Эрсенле юктан. Һәм безнең Казанга шундый зур игътибарлы булуларын birinci tапкыр күреп катуыбыз булды, чөнки видеода бу күренә. Сәяхәт турында әйтәсем килә. Безнең татар конгрессы бөтен дөнья булгач, синанда кая инде ул? Сез аңлыйсыз инде? Санкт-Петербургка, Шымкентка, Семипалатинска, Мәскәүгә, Бишкекка, күчмә утырышка бару туры килә. Шуннан соң чакыралар, аның бармыйны гына әле генә Женевадан кайтты. Берләшкән Милләттәш оешмасының структурасындагы утырышка безнең Сәнгә идарәләрендә. Ягъни 1 сәгать, 3 сәгать эчендә очкышка утырып чит-илгә бару мөмкин теләгәндә. Акчасын бирмиләр, уйламагыз, конгресска акча бирәләр дип. Ләкин барырга мөмкин, чөнки шундый туры килә. Ләкин аның шундый яклары бар бит ул. Сан-Франциско түгел, Варшава түгел, Женева түгел, Себер. Хөрмәтле тамашачылар, дөнья студиясын караучылар. Менә шулай итеп без беренче тапкыр күрсәттек сезгә хәтирә дигән махсус тапшырулар циклының беренче чыгарылышын. Онда Татар конгрессының делегациясының Новосибирскига барып 98 елда конференция үткәрүе, кешеләр белән сөйләшү турында күрсәтелде. Мондый язмалар тагы булыр. Хәзер инде тормыш бөтенләй башкача. Хәзер телевидениедә халкым минем тапшырулары да бар, репортажлар бар, телеканаллар күп. Ләкин кайчандыр менә шундый тере шаһитләр катнашлыгында башланып киткән бу әйбер. Сез дә үзегезнең видеоларыгыз, фотоларыгыз белән бүлешегез һәм бергәләп хәтерлик. Ничек булган ул 25 ел элек, 20 ел элек, 15 ел элек, 10 ел элек Татар конгрессы һәм татар җәмәгатьчелегенең бергәләп укмашып эшләп китүе ничек булган ул? Бу тәҗрибә дә, гыйбарә дә, аның сабаклары да бүгенге эшне оештыру өчен бик кирәк. Хәзергә сау булыгыз.